Қазис, милят, жымлабыз гара хат бирсен, «Я илах ал-аламин» дип дыгалар қылмактабыз. Мағлумдыр ки, миляты біз кишылык дуниосының ин бұрынғы милятларындандыр. Тарихы бізді, мағрифэт, хам маданият урнактары білян бизэлген, бабаларымызның данлы да, шанлы да, кахарманлықтары білян бизэлген. Бүгін мұқтабар шақсар біз рубрикасында Татарстан Республикасы премьер министрының урын басары. Бүтін Дөнья Татарлары Конгресінің Милли Шура Райсы Васил Қабдылға Яз Шахразиев Шақразиев ғали жәнәпләрі. Құш келдігіз бізнің студия бізға. Васил Қабдылға Язович, нехайат тағда Уфа башкалабыз республикабызның мәгънәвий һавасына бір жан ирәп күп шаралар үткәрілде. Бу ишрашуларда грубызчә ватаныбызга, милләтке гашык булган халкыбызның алдынгы уллары һәм кызлары, зіяндылары топландылар. Айткатьче, бүтән дөнья татарлары конгрессы һәм дә да Башқырстан вакиллиге дә ашбу мәгънәви хавасында нинди урын тата. Беренчедән, хәерле көн, хөрмәтле хәзрәтебез, хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр. Мин нәрсәдән башлар идем? Безнең бу инде очрашу әкернәп елның төгәлләү чараларында үтә. Үз вакытында без әйткән идек, һәр елны без башта Уфага килеп тәмамлыйбыз. Һәм инде ел башында тағын уфаға килеп башлап җибәрәбез дип. Шуңа күрә субханаллаһ бу әйткән сүзләр тормышқа аша. Ә ни өчен дигәндә халыктан да без әйтербез инде Татарстан белән Башкортстанда 3 миллионналык татария яши. Без аны омыртка балган оста дип әйтербез татар милләте өчен. Шуңа инде шулай булгачтан без иң беренче килеп нәтиҗә ясадык. Беренчедән әйтәсем килә кичә без Башқыстанда Уфада яшушы жетекшеләрне һәм актив ғына түгел, біз бүтән өлкөдәге жетәкшеләрендә мында шақырдық. Әгәрдә инде залға қораған вақытта, анда Екатеринбург та бары, Пермь өлкәсе дә бары, Төмән дә бары иде, Ырымбург та бары, бәлки әле безнең анда хәтта Владивостоктан килгән жетәкше дә бары. Шуңа күрә әйтәсем килә, бүгенгендә Башқыстанда татар тормышы, аны үйштүру, Узы біздің вакиллек, мұнда бұлған иышмалар арасында шылар шонды көп шыланы. Халық аңа рахматлы, конгрессаны аны көріп тұра. Шонға көрі, мұна енді біз өзі біздің жетекшілерін көрсеттіп, шақырып алар білен бірге көп күні сұрауларының уртаға шағарып, сүйләшілер еңштұрдық. Жолық шушы өзі біздің бик матурлап Жыр мың бүлән бітердік һәм дөвләт бүләкләрін тапшырдық Иң актив болып эшләген хезмәттәшләргәшыңға күрә вкилек сапханалар бик тұрышып эшлейй һәм біз бізді өебіздің рәхмәтбз жекіізз өзі бізнің вәкилгіді әфетәфәндігі Аның командасына біздің командаға шенңки менә бүгін күне уңлай шақлар тутырылған Татар халқы анау ббілеп тора һәм инде менә 23-нче елга кирип китеп шушы ишене көндәлек тормышта да дип миллиәткә хезмәт итүне без алып барачакбыз инде. Васил Габдулғаязов ахли ислам галимләребез әйткәнчә. Хезмәт. Барлык хезмәт белән генә без халкыбызны хөрмәт һәм бәйеклек яса ите алабыз. Әйтеләр, менә үмет ул нәрсә миннәр булганын тели e, inanış ona, onun bulaşağına şana. E indi tevekillik onu başkarıp çıka. E indi tevekillik diyen de mükaddes kitabı ıskır anda uq eğitilgen Allah tevekill bulanlarını suya. Eğitik güzeli bu tevekillik Başkırtistan Башка төбәкләрдә шулай шартлар бармы, мөмкинчелекләр бармы, һәм башка төбәкләрдә хезмәтләр ничек бара? Менә, Башкортстан дигәндә, һәм бүтен өлкәләр дигәндә, бүтен илләр дигәндә дә безнең Конгресс өчен иң Біз Без һәрбер татар кешесенә, татар гаиләсенә барып җитәп, аны татар болып, калдырышын тырышып хезмәт итәбез. Ул күпкөне тораендә гаиләдән, кешедән, безнең үешмалардан менә Ненецкий округ тип әйтәбез әйме? Безнең Россия күләмендә Нарьян Мар анда безнең 200 милләт тә яшәше. Ала без икән төмән өлкәсен, э, анда яшәй 360 мең татар. Менә Конгресс аларның һәрберсенә дә тигез итеп қарай, һәм уңа шартлар тудырырга тырыша. Мина инде кайры вакытта 10 шар, 20 шар ел эшләмәгән эшләр безнең тормышка барып җитәләр. Чөнки сабырлык кирәк, шли беләу керек. Үзенең фикерне милләт ташларға, бүтә милләт кешеләренә, җитәкчеләргә барып җиткере билү кирәк. Менә татар дигәндә татар халы бетендә һәр вакытта да үзенең мәкәлларе шәһәрбезне дөрес үзенең тормышын Кызым, сең әйтәм, килен син тыңла дип. Әгәр біз без һәр вакытта үзебезнең татарлык белән әкилеп киләбез икән, Анда бит бүтән милләт кешеләр дә бар. Аларга да зур ихтирам кирәк. Аларны да аңларга кирәк. Аларны да бергә булу өчен үзебезнең яңа җәлеп итәргә кирәк. Менә без бу ел булдык Якутиядә. Якутиядә безнең тора 6 миңләп татар. 1 миллион халык Аңа да карамастан безне хөкүмәт аңлап, татарлар үзләренең тилекләрен төп милләт якутларга, урысларга барып җиткереп, без анда инде Казан скверы ачып җибәрдек. Хәм шушы Казан скверына Жәлил һәйкәлен куябыз дип бюстны илтеп бердек. Хәзер инде проектлар бала, субханалла, 2нче елга без ул скверны ашабыз һәм татар халкы өчен анда җыела урын барлыкка килә. Безгә дә да офис бердләр. Менә шуңа күрә эшләгән дигәндә да, Новосибирск дип безме, Санкт-Петербург дип Ростов, Дондага Ростов дип әйтәбезме? Анда да без офислар ачтык күлмәкләр, теге теге безнең үзебезнең ансамбльләргә, класслар, татар мәктәпләре һәм инде иң мөһиме дигәндә, менә хактан да милләтләр, милләттәшләр, менә Бурятия. Бурятияга без анда безнең татар зур ансамбле бар. Субханалла, ник матур би биләләр, күрсәтә беләләр, Без аларга үзебезнең милли күлмәкләрне, киемнәрне тегеп итеп бирдек. Мен Уландоудага келечектен алар безгә инде шундый матур итеп күрсәттеләр. Менә гәҗәев биюләр белән бөтен нәрсә, ikinci әйбер барды бар дип әйтербез. Шушы безнең студиядә яртысы буря кызлары. Менә қызлары татар киемнәрен киеп, татар биюләрен биерләр. Безнең өчен бу зур гырурлык, бүтә милләтләрдә рәхәтләнеп татар буласылар келә, костюм киеп бигән вакытта булса бәлки ныграк та ошилып китерләр. Менә әле без бел яңгырадык татар Безнең быел 1 миллионда 100 мең кеше катнашты. Шушы татарча диктанты 3 көн нигезендә язылган. Без бит беләбез, алар арасында татарларна түгел бүтән милләт кешеләре дә бара. Алар әйтәләр, "Сезнең менә сізнің сезнең телегез шундый матур, безнең дә татар телен өйрәнәсез киләбез" дип, бүтән милләт кешеләре килеп, шушы татарча диктанта катнашалар. Зур хөрлек. Мна Жәлил укылына барып Сабхан Алла 15 февральдә Жәлилен туган көндә үткәрәбез. Газир бит инде аны 100леп, 100леп, 1000 барлы. А Жәлил уз вакытында 56 телгә тәрҗемә ителгән. Һәрбер милләт Жәлилне үз тилендә укый. Бу бит инде безнең өчен зур хөррлык, зур үмид. Сабхан теге без башкстан дисекта, башла сакта бутен люкеллерга да, житекшлерга да, активларга да, шо шо мне башкстанда яшаган житекшлер, активларга кубик зур рахмат эткенне аларга да кравис. Димак жир юзенин дурт кад гасна сивле татарлар, хам татар бурат лешлерда шиксес куп. Аллаха шукр. Васил Габдулгай Азович, димак тубаклерда хизмет тәуәккәл алар заманча бу эшне фазилятгә югарыга күтәрер өчен гайрәт итәләр Әсәл Габдулгәз дәш менә сез әйттегез без бу кишәдә бу тантаналы утырышны бер музыкаль күчтәнәш дә безгә алып килделәр Россиянең халык артисты Габдулла Тукай бүләге лауреаты һәм Салават Юлаев премия Идрекси Газиев өзі шақсан хэм күшлар білян зиялыларуға бұ кишада бір шахана бір жонларуға рахат, тэнлеруға сихат берілік бір романыслар кишасы юштырдылар. Мина, айти гизали, мандый кишалар, мандый шарафлі шрашулар еш була ма? Біріншіден, хоқтанды мина біздің үлкөлер хэм Уфа Без битинду, тежриба, алошули бейте. Без битин, алколер денкилген, житекшилер, актив, башк стандарт, аталар нишик яши, нишик хзмет аларны қарап, на арасында узлер болды, санда болды. шубулда, анла шубулда. Без аларга, хервак тогда, козангама, уфагама, тюменгама, джип, хервак тогда, ира, тюптра, без бугун, когда технологии ларник зенде, холок, аларга, нишик, шнидео, митерге, медания, магрифе, динья, аларга, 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 Мына инде безнең бу ел иң зур булган бәрәбебез ул ислам диненнән кабул 1100 еллыгы әйме. Аны инде безнең национал лидер Россия президенты Владимир Владимирович әмере нигезендә федераль дәвердә үткәрү нигезендә иштирак комитеты булды. Марат Шакижаш Анаши Текшисы болды. Бірге ляп ашу жибердек. Біздің президенті біздің құтлауы білен. Хәм енді 9 декабрда Мәскәуде шуын дөй аны елны ябып, Владимир Владимирович тағын рәхмәт құтлау қатлары білен үткердік. Міне, Ислам дегенде, Татар дегенде, Татарстан, Болғар дегенде, Ресей президентының құтлаулары, үйіштұрулары, аның енді бәя берулері біздің үшін ең зұр рәхмәтлерінің бірсі. Шуңа көре, анда әр бір бар, үші бар. Мне инде эткенде шолок Идрис Афенди ди Конгрессның Конгрессным утазиллага ди безме. Узи безне житекшлер ди безме. Манда безне бер узинчалек избар. Устаз ди гансус. Устаз. Хазиратлер ди безме. Житекшлер ди безме. Жаршалар ди безме. Устаз битол устаз гайлене анун укушлар бар кайлган дегне. без хазир эте без узи безне узеклернинг автономии ларн житекшлерне. бар яшлер ди бар. Мне сизнинг яш бара. Минә сіз бүгін эшләгән вақытта шундый рәхәт, ләкин без бит инде бу дөньяга беребез дә мәңгелеккә килмәгәнбез. Ә коймасыңның менә сездән син эшләүче яшьләр. Менә устаз булу, ул үзең генә бу ошондай бийек түгел. Ә синнең арттан баручы бүтән бу кешеләр булырга тиеш. Ул чагында сенең ишең мәңгелеккә яләнә. Әгәр дә сиңа сенең өчен берсе дә әзерләмәс, сенең үзеңне әзерләйсәң, әгәр дә сиңа әзерләмәс икән, бар. Ол біздің үшін құрлық, зорлық түгіл. Шоңа көрі мені Идрис Афаның шушынды ұстаз болуы бізіні зұқ біріншіден аңа рәхмәт. Екіншіден бұл біздің үміті біз. Шынки ол өзінің шынды зұр дәрежелі жыршы біз, милләттәші ол аның үшін әтіқтәмей, а ол өзінің болған таланты мүмкіндіклерін ешлерге бере. Ул ұстазға еләне. Мұна өз кішілері білен, өзілерінің әзірләген артистлар білә шығу, аның үшін икенче үшін аның үшін дәрежеге анын командасы келеп шаға. Ул өзүнүн Аллах Таалага бергән тавышын, мүмкүнчүлүктөрүн, сәләтен бүтөн буун бааларына, кишилерин берип, өзүнүн инде тиги боларақ, буларак аларга жол көрсөтө, мүмкүнчүлүк бере. Мин минлик жок. Шуңа көрө бул биздин үчүн хатта да зор горлук. Урматтуу тамашачылар, а азыр бүтүн татарлары конгрессинин Башкортстан Газиев, сезлерге музыкаль күштенәш тәгдемите. Хөрмәтле ва газизлы мәсәләп төясез. Менә сез әле иртән тагы да Башкортстан республикабызның хөкүмәт вакиллары белән күрешдегез. Әлбәттә, сезнең иң зур, иң җаваплы вазыйфагыз ул ик халкыбыз арасында, хөкүмәтләребез арасында дустык күперләрен киндердән үреп, курыштан кую максатыгызны һәр вақыт яңартып торасыз. Һәм ул дәвамлы булсын. Әйтегез әле, әлбәттә дуслык, туганлык ул мәхәббәт белән, ике яктан да мәхәббәт булган җирдә дәвамлы булыр. Әйтегез әле, хөкүмәт ара мөнәсәбәтләребездә нинди уңышлар, нинди фазилетләр, куа безләрне куаныч, безләрне юандырырлык нинди хезмәтләр бара. Беренчедән тарихи дигәндә, 2017 елда Бүтін дүния татар конгрессінің структурасына өзгертулер кірген уақытта біздің президентіміз Рустам Нұрғалиев айтты, Милли шура ұйымдастыруға керек. Милли шураның жетекшісі үкіметтің жетекшінің орынбасары боларға тиеш. Ол бізге статус бере. Халықтан конгресс 25 жыл негізінде эшләп іштемағы ішма болып, күп кенә эшләр эшләде фундаментін түзді. Ләкин бүгін дәүләт кишләре белән, үкімет кишләре белән ішләргә керек дип Шондый вазифа қойып, менә шул вакытта сияз сойлап койды. Менә Сүбхан Алла 5 ел нигезендә эшләп, августта безнең бу ел сияздыбыз булды. Конгрессның 30 еллыгы булды. Менә инде делегатлар зур рәхмәтимне белдерып, тагын 5 елга сойлап қойдылар. Менә хактан да менә шул 5 ел нигезендә без өлкәләрдә, илләрдә йөриб, исрошып халкыбыз белән һәр вакытта да менә шушы татар милләтеннең активының җитәкчеләренең без тавышын ələklərin rəhmatlərinin zür ülkü jitəkçilərinə jitkirə aldık турыдан туры бүгенгедә Татарстанның дәрәҗәсе аның беренче президенты Минтимер Шәрәпиш бүгендәге президенты Рөстәм Нургалеевның авторитеты шундый зур шуңа күрә татар халкы өчен мин килгәндә һәр вакытта да хөкүмәт ишекләре у аштыра. Шушы ишекләрне аштыра белгәчтән без рәхмәтле булып җитәкчеләргә киреп, үзе безнең әмеребезне әйтеләбез, үзе безнең тилекләрне әйтеләбез. Шуңа күрә ул бүтән яктан да субханаллаһ тормыш кашып бара. Һәм нә башкастанда кергәндә иң беренче мин килгәнче Зур ихтирам белән Ради Фарид улына хат язып җибәрәм. Шушындый киләбез, шушындый нәрсәләр була. Менә шуларны эшлибез. Әгәр дә мөмкин булса, шырашып, уртага салып сөйләшүләр сүз булса, ә рәхмәтнің әйтәсі болса біз келәбііз деп бүгін інде тәбілән барып администрация жеәкшсі забелембі шыраы мна татарлық торында конгресс шләрі торында бір-бір біз арасында сөйяшу болды. Рәхмәт жеткіру болды. Шол уқыттайынды тұршұрында ғына тұрмай ді. Бұ срау келепға б сұрау келеп шаға ұғаре аларныңда бері аларға жауап ала алдық. Шулык вакытта әгәр дә инде аларның теләкләре әмерләре бола икән, алар да миңа жеткереп хөкүмәт өшеме конгресс өшеме уртада менә бу диалогның булуы бик мөхим. Ул қайр вақытта мұны жетекшілер өзлер арасында вақытта балмай, қалық қаларға барып жетелмей, барып жеткәйістен ұлтығы тұқтап қала. Әміне бұл үшірашулар әр вақытта да біз әйтә біз енді бір-бір біз білен алыштырып, үшіне оңайлы, дүріс алып баруға нық ердәмейті. Шыңға күрі мен бек зұр рахмәтілі мұны Радифаричке Келген сайын, шырашкан сайын, бүтін татарлар бұлай да орын табалар, бұлай да шырашабыз, бұлай да біз. Лекен аны хүкімет біліп тұрып, аларға сұрау көтеру, алардан жауап алу, бірдем шілеу, мұна милет үшін бик бік мұхим. Васил Габдулғай Азович, мұна ватанымызның түрлі яқыларынан қатар жиллер есіп тұралар. да еқтір яқын бір дослық, яқынлық, дұшманлықтан да еқтір ирақ, бір ирақлык дилер. шушы заманда сез конгрес бітін дуня татаралары конгресының жита кишесі буларақ халкы бизга үшбу заманда, үшбу ойларда нен дей насихатларыгіз, нен дей бар. Сиезны япханда бітін татар конгрессы сиез делегатлары ісиміндан зор резолюция Корор Кабулите, Шонакрая без узебезны национальный лидер, Россия президент Владимир Владимирович, Эткен Эмер Лерен, Корор Лерен, Хуплада, Хемана, узебезде, Тормашка, Ошуру, Нигизенде, Куластана, Олда. Шолу, как это, мне татар Ларди без Мескеуде, Бермен Бризил, на Япхану, как это, без Тарихын көрсеттік. Татар халқы хер вақтада Русия ишен Аларның арасында Екатерина дип безме Пётр I дип бүтән һәр вакытта да безнең үзебезнең мәшһур кешеләребез булган. Геройларыбыз булган. Бүгенге көндә дә барып китәләр. Менә бер караганда әйтәсе килә, бүгенге көндә инде шушы махсус операция барган вакытта безнең 11 татар кешесе Россия герой исеме алды. Күпме милләттәшләр орденнар алды. Бу безнең хумумман борышлык, ләкин татар халкы менә бик ватан сугышы алган вақытта да нишә китеп русларнар кебек сугыша белгәннәр, күрсәтә белгәннәр, тылда хезмәт итә башлағандар. Шул ук рәвештә менә бүгенге көннәрдә Россия өчен шушы вакыйга барган да, татар халкы бүтэ милләтләр белән бу бик мөһим, чөнки менә шушы санау, санау һәр вакытта да дустык, авырлык вакытында гына Жиңил болганда бизге бар бизга да рахат, мында да жете, мында да жете. Мына дуслыкмы сынап була ауырлык вакытта гына. инде әйткән бар, э, машхур халкыбыздын яраткан жырысы Хания Фаркынын ауырлыкка төзүп була, бәхеткә төзүп кара деп. Алай да әйтергә була. Ләкин мына ауырлык вакытында гына бүтүн сыноолорду өтөргө була. Шуңа күрә без бүгүн бөлүнмөшү Россияда яшәүче 190 миллиард халык кулга кул тутушып, без бүгүн Россиянын келешеги үчүн йлан куна түгел, әузебезнең шошо махсус операцияда да ауылларда да эшләрдә әлем менә миңа яңагына җибәреп торалар ничек итеп безнең ауылларда акалфа кыешмасы ханымнары носкилар бәйлеләр бияләйләр бәйлеләр махсус сеткалар бәйләп аларны донбасска җибәрәләр шул вакытта төрле йөрәккә ята торган жырлар жырлыйлар үзебезнең балаларыбыз кияүләребез улларыбыз әтиләребез тизрәк шушы махсус операция бетеп исән сау кайтып әти әниләрен кышып хәләл янында балаларын аякларына утыртып үчтеки үчтеки итеп утырсын деп Шуңа күрә без аның турында ныклап эшлибез. Шуңа күрә бердәмлегез зур. Әле менә бүген сөйләшкәндә дә шушы Башкортстаннан килгән безнең батальон тиге Шаймуратов исемендәге Татарстаннан килгән Алга һәм Тимир дигән батальоннар, егетләребез бүген көндә үрнәк Мобилизация вақытында Татарстан ба Башқыстан бүтен өлкелерді ең бірінші болып, аларына жабып, біз әйттігінде шулай-шулай-шулай болады. Бүгін күнде қар бір муниципал бірдемлік министрліклар біздің аларға ердемлерін жіберіп тұралар. Болған ғойлелерге ердем, мұна шушық ең айыл біз бейтінде ең айыл вақытында нендедір, түгі, үрекке Күштенеш китабы, сүз китабы, менә шушы вакытта да безнең шушы гаиләләр янында без иң беренче булырга біз. Шуңа күрә матур итеп яңа оелларыбызны үткәрттеп, шушы гаиләләргә шушындай әти-әнеләргә, шушындай малайлар, егетләр тәрбияләгән өчен зур рәхмәтләребезне җиткереп, Бәйрәм үтәргә ярдәм итәбез. Шуңа күрә без беләбез. Без дөрес юлда. Илебез көчле. Халкыбызның рухи аңа караганда да көчле. Біз жиңіп шыға шақпыз, ләкен мұна шушу вақытта біз бірден болып, өзі біздің национал лидер ұяғында бірләшіп, олға барсақ, ол жиңі тетірек келіп жетә яңа ел дейбіз. Біз не дейсәк тә, бұй елда қылған ғамәлдәрі бізіне артқа бұрылып қарайбыз, фикірлей біз. Сықланғыш мен ғыррланып яшим, шан ки милятибіз тигі, актив, хэм бізнің татару халкы Расияда бен бағытлы халык дейм, біз бейт биг мулыгда яшаган милят, биг тұрғыш, хэм түзілүш ішләрінде, хэм фэнде, хэм санғадде, біз кәм хур бұлыб Мна яңа ел алдындагы бу Маренави хаберсенә күңеллеребезгә барбыра юганыч бире торган фактор дәлил шушыдайп кабул итербез. Үз илебездә, үз хөкүмәтебезнең, үз халкыбызның иманын күреп яшибез. Яңа ел килде, Әсел Габдулла Газаевич, сезнең йөрәкләрдән инде хис кайны йөрәгегезнең иң нишкә туллары тилгә килә бит шагышларыгызда менә үзебез татар ислам диендә булу белән зургырланып үтеп баратырған елның без иң беренче исә алган вакытта үз вакытында әби бабаларыбыз, әти бабаларыбыз кабул иткән ислам дине турында бе ел 1001 язылыкны субханалла битирип киләбез. Шолык вакытта әле без әйтабез һәр вакытта да үзебезнең да, Без аңа зур рәхмәтле һәм инде менә шушы 1100 ел нигезендә без үзебезнең динебезгә бер вакытта да хыянат итмәдек. Ул безне тәрбияләде, ул безне зур милләт итте. Һәм инде менә иң мөһиме менә шушы ишенә тағында алда алып барырга дин. Татарлык дигәндә без хәзер әйтербез, Ислам дені, бәлки татарсыз яше алдыр дип, ләкин татар Ислам динсез яше алмый. Шуңа күрә үзебезнең қиблабыз бар җаңа аның белән бергә болып, бір һәр уақтада да бәхетте һәм аңлауда булырбыз. Икенчедән бұл бүтән дөнья татар конгрессының 30 еллыгы. Безнең күп кенә югышмалар бергә бирешеп, рәхәтләнеп, татар без дип отырып, бүгін бүген курурланып әйта алалар. шу 30 ел дәварында без тагын зур казанныш каелдык. Бүтән дөньяда яшәүче татарлар бүген Татарстанны үзләренең төп җирләре дип күрәләр. Америкабез Казан ул безнең башкала. Бохокта хақтанда зур оңеш, милләт өчен менә бу нигез ташына куйган иң зур кирпичләрнең бірсі дип дә уйлыйм. Шуңа күрә шулай булсын. Безнең конституция нигезендә дә менә Татарстан дибезме, үзебезнең президентыбез дибезме? Ул хактан да бүтән татарларны берләштерә торган туган җиргә әйләнү һәм аның лаззәтен алу, аның белән бергә бу ул безнең зур гөрөлек. Һәм әйтербез инде менә ел беткәндә ул һәр вакытта Гойла бәйрәме? шенки біз узибызның ик яқын кишылари, білян, 31 декабрда, стел артанда отырып, ати, ани, аби-бабай, кизлары біз, оллары біз, кеулары біз, келинлари біз, баалары біз, анықлары біз, анықшықлары біз, біз харуах байда, ел утып бара. Безнең гаилә өчен, безнең милләт өчен, безнең шәһәр өчен, безнең республика өчен, безнең Россия өчен ул менә шулай һәр вакытта да уңышлы булсын, булды дип әйтә беләбез. Ул бу зур әйбер. Шул вакытта үзебезне йөрәктән чыккан бүләкләрне бирә беләбез, әйме? Һәм иң мөһиме инде ул алдагы үмит биреп тәбрикләр әйтәбез. Хақтан да менә хөрмәтле милләттәшләребез, 22 ел Безнең татар милләте өчен, Россия өчен, бүтән дөнья татар каңгызы өчен мен аны оңгышлы ел дип әйта алам. Чөнки тырышып хезмәт кылабыз. Елдан ел үзе безнең дәүры безне көтәр, дәрәҗә безне көтәр. Хәрбер татар кыстына, хәрбер татар гаиләсенә аның күңеленә салып, бергә рухландырып, біз татарлар дип һәрбиребезгә карап, зурлап әйта алабыз. Бу менә үзе татар, зур татар гаиләсенә иң зур рәхмәтебез, иң зур дәрәҗәбез. Айкенче караганда инде яңа ел җитә. Мен әйтәсем кире, бүген көндә тынычлык турында. Әгәр дә безнең гаиләләр бездә, иле бездә тынычлык булса, үзебезнең тарихы безне булып, үзебезнең җитәкчеләргә, үзебезнең аксакалларгә рәхмәтле булып, аларның сүзләрен тыңлап, ә безнең аксакаллар һәр вакытта да кирәкле, дөрес сүзләр әйтә торган булганнар өзі біздің бирдам ғайла біліп, бақыт біліп, бір-бір бізгі анлап, бүгін күнде, инди, миляд дегенда, миляд чыңына тугыр, бүтен миляд кишларында анлап, алларға ярдам қулын суза бирсек. Біз инди алда тағында шундай даражали бийык татар милядды татар ғайласы біліп, қолаш яхбас. Шуңа көра, тағын айтасым келе, ойлалар бізді танышылық. Тниләрібііз ән болып, Алар белән ұурланып, әүсе біз боллған бізні инде баалаларбызға анақларрыбызға кереп Татар миләттң татар кішсын тәрбеліні дәвам терге ә ңға к бірден бірән болұық, бірге бұық әләмәт болұық, нарыбызда тыныштық бассын алаы бз біз, білән аларрға юлларны көрсәтс һәм инде тағын яңа йылларда шырашарға мәқсип етін. Яңа Бөтін донъя татарда конгрессаның миллишура әрәйсі Васил Ғабдулға улы Шахразиев болды. Бүгінгі программабыз инде ақырына яқынлашты. Бик яқында кешеуләр насып әләсіін.